Чулпан моторлыкка гашык. Аның моторлык яратуы һәр җирдә күзгә чалына. Иртә көздә дә аның бакчалары шау чәчәктә утыра. Ишек төбеннән үк чисталык ярылып яткан йортның эче дә пөхтәлекле балкый. Шкаф, шифоньер киштәләре, өстәл тумбаларда зәвык белән урнаштырылган кул эшләренең нинди генә төрләре юк. Фоамираннан ясалган бәйләп эшләнгән нәфис гөлләр дисеңме? Брошкалар, квиллинг сулы белән эшләнгән картиналар, джут бауыннан һәм кәхвә бөртекләреннән ясалган композициялар, трикотаж тукымадан бәйләнгән сумка булсын ул һәрберсе үзенчәлекле. Шул ук трикотаж тукымадан эшләнгән интерьер кәрзиннәр һәр йортка бер үзгәлек бирә кебек. Кул эшләре белән бик кечкенәдән шөгыльләнәм. Мәктәптә укыган чордан ук инде безнең түгәрәк бар пионерлар йортында. Анда безне беренче тапкыр кулга энә тотып, йомгак тотып бәйләргә Илгиз апа өйрәтте. Ул вакытта без кофталар, пинеткалар, төрле комбинезоннар бәйлидерем инде. Мәктәптә укыганда 3нче класста икән ул Илгизә алар өйрәтә башлады. Üretə başladı. Mən də məni görsə kilmədi. Məktəb qızım biri. Əli semiyara bulasın, balalarım bular. Nasıl ki bulsa da beləyəsən, içməsəm, öyrən şunda yürü dedim. Şundan sonra yürüp gitti. Şundan bəyli başladı o. Чулпанның эшләү стиле дә үзгә. Интернет челтәрләреннән күңеленә ошаган формаларны, төрле идеяларны үзенең фантазиясе белән бергә куша ул. Мендәр тышларын да Чулпан үз куллары белән бәйләгән. Латыйповларның аквариумнары да үзенчәлекле. Бәйләгән балыклар бәйләнгән җим белән туклана. Хатын кызга иң кирәкле әйбер һөнәр. Бәйләү, тегү, шигү. Ул бер вакытта да мишәйт итмәй. Любой вакытта аласың, ишең пешкәндә дә утырып бәйләп буланы, җаның тынычлана. Ширләгән вакытта да исеңә төшереп аласың шу бәйләгән әйберләреңне. Чәчәкләрне бик яратам. Үзебездә дәрәстебендә үстерергә яратам, ләкин кайбер гөлләр мине яратмыйлар инде. Шуңа күрә мин аларны үзем яраткач, үзем ясап куеп, менә ясап куям да мин алар менә ел дәвамында күңелне ял иттереп, күңелгә рәхәтлек биреп, чәчәк атып утыралар. Чулпанның бәйләмнәренә салкын кышларда җылытырлык нос һәм сөю салынган. Үзе туктаусыз эзләнүдә һаман яңа идеялар белән яна. Һәр башлангычы уңышлы буласына шик юк, чөнки максатларына ирешә белә. Йөрәгендәге җылыны башкаларга да бүлеп бирерлек юмарт күңеле турында иксез-чиксез моторлык яшәянның. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.